Август муслим җәмгыятендә бүгенге көндә барлыгы 5001 баш ире мөгезләтерлек исәпләнә. Шул исәптән 2450 баш савым сыерлар. Шуңа күрә дә җәйге чорда сыйфатлы һәм җитәрлек күләмдә терлек азык әзерләү терлекчелек тармагының төп бурычы булып кала. 387 гектар арыш чәчелгән күздән. Без аны алып бетердек. Средний безнең 9 тоннадан чыкты, аны 3400 булды инде. Хәзер күп еллык үләнгә кердек. Аны 1426 гектар майданда ул. Менә шуның хәзер шушы вакытка 350 гектар алынды инде. Средний яшел масса 10 тонна киләме, 3500 салынды. Сенаж салынушы күп еллык үлән басуында бүгенге көндә кызу эш кайный. Бер машина китеп өлгерми, икенчесе килеп туктый. Үлән уручы комбайннар туктап тормый. Басуда 10дән артык трактор, машина бер үзлексез хезмәт куя. Безнең басу сенаж салуда катнаша 2 Ягуар, 2 җигеш, 2 чапкыч, 8 ташу машинасы. Үзебезнең аппарат бар. Анда крахмалын, протеинын, дымлылыгын корый переваримость, күпманда тузан бар, шуның башында корый торган аппарат. Август муслим җәмгыяте хезмәткәрләре җәйге чорның терлек азык әзерләү өчен иң җаваплы вакыт икәнен аңлап тырыш хезмәт куялар. Иң мөһиме терлекләр тук, җитештерелгән продукция яхшы сыйфатлы һәм уңышлы булачак диләр алар. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.